тоткан ират кайда? Бүтән килми. 70 яшьлек Түбән Камаланы бер гаепсез караклыкта гаеплиләр. Жиллык өчен түләү мәсьәләсе җитәкчеләрнең контроле астында. Эшлекле дүшәмбедә әлеге сорауны күтәрделәр. Профессионаллар һәм хәвәскәрләр бер сәхнәдә. Җырлы күңел фестивале янәдән тамашачыларны җыйды. НТР каналы үзешчәлеген дәвам итә. Эфирдә яңалыклар тапшыруы, студиядә Раушания Сибатова. Хәерле кич. 70 яшьлек Түбән Камалы күңелсез хәлгә дучар була. Ярты сәгать кибеттә йөргәннән соң Пятерочка плюс хезмәткәрләре пенсионерны казылык урлауда гаеплиләр. Нәтиҗәдә сакчы иротны барча халык каршында капшап чыга. Әлге хәлдән соң иротның сәламәтлеге какшый, кан басымы күтәрелә. Вакыйганың нечкәлекләре алдагы материалда. Янәшәдә генә яшәгәнлектән Әнвәр абый әлеге кибеттә еш сатып алучы. Акча алу белән ул бирегә азык-төлек алырга килә. Башта казылык алмакчы була. Ярты сәгать йөргәннән соң күзе скумбрия балыгына төшә. Кассада иротны күңелсез хәл көтә. Ул кычкырды: «Кая теге мужчина с колбасой?» дип. Мин түлим, давай самый контролерша обыскать тәргә. Кулыңны күтәрегез, ди, обыскать тәргә. Полностью, как концлагерь, да. Мин этот самый возмутился внутренний свой. Ну, топ-мотар, колбасаны. Ее алмадым, потому что. Мин карвалы лошадым, и я хайтып. Сакчылар дәлилләре булмаган килеш пенсионерны бөтен кеше каршында капшап карыйлар. Аларның ни өчен шулай эшләгәннәрен ачыклар өчен без әлеге кибеткә юл алдык. Где колбаса? Он говорит, я ее обратно положил. Знаете, меня обещите. Он вот так вот стал, говорит, знаете, меня обещите. Я вот так вот только его пощупал. Все. Сакчылар сатып алучыларга ышанмауларын кораклар саны күп булу белән аңлаталар. Чөнки кибеттән берәр әйбер югалган очракта сатучылар аны үз кесәләреннән түләргә мәҗбүр. Часто случается кражи, и водку воруют, и колбасу воруют, и сметану. Сегодня вот буквально вот перед этим мужчиной у нас лично я вот задержала, как сказать, мужчину солидных лет, так лет 70, у него в кармане было в одном сметана, а в другом была колбаса. Записали адрес его? Ну, адрес мы не записали, он тоже вот понимаете, он тоже за сердце схватился и говорит: «Я только что с системы, я сейчас упаду, умру». Кибет хезмәткәрләре үз гаепләрен таныйлар, һәм киләчәктә сакчылар үз эшләрен яхшырак башкарачак дип ышандыралар. Мы приносим свои извинения этому мужчине за то, что охранница ему нагрубила. Гапыттым. Но осадок полды минем. Почему-то. Минем да кими, бутен кими. Түбән Камада жылылык өчен кабаттан исәпләү уздырачаклар. Моның турында бүген җитәкчеләрнең атналык җыелышында сүз алып бардылар. Исегезгә төшерәм, бер атна элек Түбән Камалар кулларына түләү квитанцияләре алалар. Кайберәүләрнең жылылык баганасында 1500-дан алып 2500-га кадәр сумма күрсәтелгән була. Ачыкланганча, әлеге сумма счетчик буенча түгел, ә норматив буенча исәпләнгәнгә килеп чыга. Хәзер «Энергопрогресс» компаниясе хезмәткәрләре приборлардан архив мәгълүматлар алалар. Соңыннан алар бердәм исәпләү үзәгенә тапшырылачак. 134 йорт яшәүчеләренә кабаттан исәпләүне ноябрь аенда ясаячаклар дип ышандырдылар шәһәр хакимиятендә. Бу елларда «Красный ключ» мәдәният йорты районыбызның барлық жершыларын үзенә жиді. Биредә икенче тапқыр жерлы күңел фестивалі узды. Татар жері фестивалі «Шансон ижады союзы» игидісі остында ұйыштырыла. Фидаил Вәлиуллин белән Разат Даутов Югары Чаллы авылыннан килгәннәр. Иратлар белдерүенчә, авылның мәдәният йорты гөрләп тора. Театр, бию, курай түгәрәкләре эшли. Артистлары бер генә чарадан да читтә калмыйлар. Курайга күреп башык булдым да, аннан үзем ясый башладым. Аннан соң
Gitti günler alata öyle. Kansız sayın. Dünya gizip, iller gizip. Şoför bulup şeyim, ömür boyu Xəzərdə şoför. Zırlağa gelgende, köptenden de. Köptenden yaşlayan zırlan. Sahnelerden kolan yok. Muğla mı? Diyen zırını başkaram. Эх, алмагачлары, сайры сандугачлары, сайры, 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 сағындыра башлады. Владимир Заболотный жырлы көңіл фестивалінің ең өзіншелікле қатнашушысы дырмығайын. Рус милетінен бұлуына қорамастан ират тотар жырларын башқарам. Живем там в одной республике, татарские песни поют. Хочется, но не получалось. Вот наш товарищ Ильшат Нурбюллин немножко научил. Эх, алмагачлары, я пою. На свадьбах, допустим. Эх, алмасы, сиринар пою. Менсина шунды сагынды пою. Потом, что еще, бахт для шакута. Жерлы көңіл фестивалі 52 қотнашушыны бір сәхнеге жия. Профессионал артистлар білен бірлікті хауэскерлерді шығыш осы. Қотнашушылар жерла бейіп кіне қолмылар, түрлі ойын құралларында да ойнылар. Фестивальді жеңілушілер болмай. Қотнашушы дипломын қар кім ала. Үзім енді мен Түбәнкәм районынан туып өскеш, мында енді мына бик көп дусларым, әлбәттә енді ижади дусларым белән очрашу үзе бер рәхәт, үзе бер шатлыклы. Бик горурланам. Олы апалар, әбиләр белән бер сәхнәгә чыгырга. Бер нишә сәгатькә сузылган концертны тамашачы бер сулышта карый. Бірде былай келгенім жоғы концертлара, концертлары бек матур болды, бүтін Красный Клюшке шетіліп тұрды. Не хошырты келерсің, бек матур бүтінісі бар, бігей бәт жырлылар, бігей бәт бейділер. Үшінші тапқыр жырлы көңіл фестивалі 2-ші елінің язында ұзаша. 2015 ел Россиядә әдәбият елы дип игълан ителгән иде. Шул исәптән безнең шәһәребездә дә бик күп әдәби һәм мәдәни чаралар үткәрелде. Ә Түбән Камада бу уңайдан нинди эшләр башкарылган? Булар турында тулырак сөйләр өчен без студиябезгә Кама таңнары әдәби берләшмәсе җитәкчесе, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Фәтхулла Абдуллинны чакырдык. Фәтхулла, бу исәнмесез, хәерле кич. Исәнмесез. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Фәтхулла, бу уңайдан Түбән Камада нинди эшләр башкарыла? Бу әдәбият елы буларак безнең Түбән Кама шәһәрендә бик күп эшләр башкарылды. Мин инде шуларның берничәсен генә санап үтәм. Быел белгәнебезчә бөек җиңүнең 70 еллыгын бәйрәм иттек. Менә шушы чараларда да безнең Кама таңнары әдәбиятләшмәсе әгъзалары актив катнаштылар. Олар инде мәдәният идарәсе тарафыннан оештырылган конкурста 1-нче, 2-нче, 3-нче урларны алуга ирештеләр. Аннан алга таба инде безнең эшләр бик ни булды? Бу гадәттәгечә без инде 26 апрель көнне Абдулла Тукай һәйкәле янында шигырь бәйрәме үткәрәбез. Бу шигырь бәйрәмендә безнең татарлар гына түгел, башкортлар да, азербайҗаннар да, таҗиклар да һәм башка милләт вәкилләре дә катнаша. Алар да татарлар белән бергә һәйәт Тукайга чәчәкләр китерәләр. Ә иҗат мәсьәләсенә килгәндә инде, безнең берничә авторыбыз үзенең мөстәкыйль китапларын чыгару бәхетенә ирештеләр. Болар безнең Нурзия Мирхазова «Уяну» дигән китабын чыгарды. Аннан Анастасия ханым Усачева «Күңел серләре», Галимҗан Нәбиуллин дигән җегетебез «Авылым таңнары» дигән китабы белән безне укучыларын сөендерде. Менә Альбина Мұртазина деген қызымыз «Шатыр тауға йылдыз жауа» деп атала. Ол өзі Азнақай қызы, білгені өзі «Шатыр тау» енді Азнақай территориясында орнашқан. Һәм менә әле кешегіне әлі табаданғына түшті деп әйтерге керек Гүлшат Субханқұлова деген қызымыз «Ойларын ағышы» деген шиғырлар жиынтығын оқушыларына тәқдим етті. Һәм шуларға сүтәп енді біз фәқирегізнің де Татарстан китап нәшриятендә «Шул бүресе» дигән китабым басылып чыкты. Әйе, Фәтхулла, менә әлеге китап монда безнең студиядә, аны тотып та безгә күрсәтә дә аласыз. Әйе, менә. Әлбәттә, китапны укымыйча, китап нәрсә турында дип әйтеп булмый, тик кыскача эшчәлеге белән таныштырсагыз иде тамашачыларны. Бу китапны алдан сөйләп эчтәлеге белән таныштырсаң, аның инде теге кызыгы калмас. Шуңа күрә мин аның нәрсә турында икәнен темасын гына әйтеп үтә алам.
Бу шул бирсе деген монда минем ике повесть һәм бер хикәя тупланган. Төп әйтәсе килгән фикер анда мен инде хатын-кызларганың менә бу китабында минем бигрәк тә менә бу повестьларда хатын-кыз образлары калку итеп сүрәтләнә. Аларның инде менә бу тормышта адым саен очраган теге авырлыкларга бирешмәве, көтелмәгән явызлыклар каршында да теге югалып калмаулары тасвирлана. Менә шул нигездә менә шушы хатын-кызлар образы әйткәнемчә кол койтып сүрәтләнә менә бу китапта. Шәрбез китапханәләренә койтып ирештеме әле шул берсе китабы? Бу киләчәктә менә ул инде быелның ахырында булырмы, киләсе ел башындамы ул китапханәләргә дә койтып ирешер дигән өметтә калам мин. Өстәп әйтергә мөмкин, без һәр якшәмбе сәгать 4-тә Халыклар дуслыгы йортында ул химиклар проспекты 74-нче йорт, 74-нче Б, 221-нче безнең әдәби салон бар. Кемдә кем иҗат белән кызыксына икән, аларның шигырьләреме яки проза әсәрләреме рәхим итсеннәр, без аларны рәхәтләнеп укып, үзебезнең киңәшләребезне беребез. Яхшы дип тапканнарын әлбәттә матбугатка тәкъдим итәрбез. Фәтхулла абый, студиябызга килгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Эшегездә дә, иҗатыгызда да яңадан яңа уңышлар телибез. Рәхмәт. Сау сәламәт булыгыз. Шуның белән яңалыклар тапшыруы тамам. Исегезгә төшерәм, борчыган сорауларыгыз булса, безнең редакциягә мөрәҗәгать итегез. Телефон номерлары 40 0770 41 1313. Татарстан синоптиклары фаразлавынча, иртәгә 17 ноябрь көне Түбән Камада болытлы, кар явуы көтелә. Көндез температура 6, төнлә 7 градус салкын булачак. Атмосфера басымы төрегмеш баганасының 755 мм тәшкил итә. Аның чагыштырмача дымлылыгы 86%. Җил көнчыгыштан секундына 4 метрга кадәр.